Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моңга гашыйк дусларыбыз. Илеш телевидениесе барча тамашачыларны ямьле җәйнең тәүге көннәре, ямьле Сабан туй бәйрәмнәре белән тәбрикләп, чын күңелдән котлаулар тапшыруын башлый. Һәм шушы матур мизгелдә күркәм гомер бәйрәмен билгеләүче Зинфира Мәхмүд кызы Мирзаянованы экраннар янына якынрак чакырабыз. Бүгенге изге теләкләр белән сугарылган җылы котлау хаты тик сезнең хөрмәткә багышлап язылган. Табигатьнең иң матур мизгеле, ямьле җәйнең тәүге көннәрендә 1954 елның 1 июнендә безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган иң газиз кешебез, сөекле тормыш иптәшем, кайгыртучан әниебез, ягымлы нәнәебез Зинфира Мәхмүд кызы Мирзаянова дөньяга килгән. Ул ямьле Кыпчак авылында туып үсеп, бүгенге көндә Югары Яркәй авылында игелекле, матур гомер кичерә. Бүген безнең кадерле кешебезнең истәлекле гомер бәйрәме, 65 яшьлек юбилее. Дөньяга ям өстәп, безнең бәхетебезгә син тугансың, әни. Дөньядагы барлык назны үз күңелеңә сыйдырган, җан җылысы белән йөрәгебезне җылытып яшәүче әниебезне бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Безнең әниебез дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белә ул. Әниебезнең кулларыннан гөлләр тама. Кайчан кайтып керсәк тә, табыны тулы сый-хөрмәт, тәмле ашлары, камыр ризыклары белән сыйлый ул. Кадерле әниебез Төкәй Тамак авылының иң асыл егете, әтиебез Радик Шәрифҗан улы белән матур тормыш корып, безгә, ике кызларына, бер улларына гомер бүләк итеп, зур тормыш юлына чыгаралар. Без хәзер үзебез әниләр, ләкин без барыбыз да туган йортыбызга, әти-әни янына ашкынып, тормышның авыр мәшәкатьләреннән бер азга гына булса да арыныр өчен, ял итәр өчен, һәм сезнең яраты тулы карашларыгызны тыяр өчен киләбез. Матур итеп каршы аласыз, борчылып узатасыз. Безгә генә түгел, анакларыгызга да һәрвакыт ярдәм итәсез. Лайыклы ялда булугызга карамастан кул кушырып утырмыйсыз, гөрләтеп дөнья көтәсез. Мал-туарын, кош-кыртын үстерәсез, бакчасын карыйсыз. Кадерле әниебез, күз нурыбыз безнең. Бәйрәмең котлы, мөбарәк, бәхетең һәрчак түгәрәк булсын. Әтиебез белән кайгы хәсрәт күрми, без балаларыңның, оныкларыңның бәхетенә куанып, һәр мизгелдән ям һәм тәм табып, безнең җан җылыбызны тыеп яшәсәң иде. Ходай Тәгалә сине саулыктан аермасын, аяк-кулларың бер качанда сызламасын. Әтиебез белән бәхетле, тыныч картлыкта, шатлык куанышта, һаман шулай безгә кирәк булып, туган йортыбызның яме булып, сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безгә биргән яхшы тәрбиягез, хәер-фатихагыз, төпле киңәшләрегез, ярдәмнәрегез өчен мең рәхмәт сезгә, кадерләребез. Без сезне бик нык яратабыз. Мәрхәмәтле, изге җанлы әни, бар назыңны безгә багышлап, яшисең син җирдә һәрбер таңны, бисмиллаңны әйтеп каршылап. Рәхмәт сиңа гомер буе безне, сакладың син хата ялгыштан. Синең өчен ныклы саулык, бәхет сорыйбыз без бүген язмыштан. Гомерләрең озын булсын, әни, бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Сине яратып, хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Радик, кызларың Лилия, Гөлназ, улың Борис, кияүләрең Радик, Айрат, оныкларың Гөлчәчәк, Элина, Арина. Хөрмәтле Зинфира Мәхмүд кызы, истәлекле гомер бәйрәмегез белән без дә сезне тәбриклибез. Алдагы гомерегезнең һәр таңы, һәр көнне, һәр киче сезгә исәнлек, саулык, шатлык, куанычлар, күтәренке кәеф алып килсен. Якын кешеләрегезнең кадер-хөрмәтләренә төреп, озак бәхетле яшәгез.
Uzak kurmi tursam Күңелеме тула Кuşar kuşтай жаным талпына Нидер житми кебек күннәремә Күңелгәем үзелеп сагына Әни бәгърем диеп Кадерләп яшибез Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан Назлы сүзләр белән дәшәбез Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан Назлы сүзләр белән дәшәбез Балаларым газизләрем диеп Һаман да кайгыртып яшисең Булышасың, тырышасың бит син Безнең өчен барсын эшлисең Әни бәгърем диеп Кадерләп яшибез Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан Назлы сүзләр белән Бәхет, шатлык, куанышта яшәп Балкып килсен гомер язлары Олы хөрмәт хисе белән бәйләп Теләк тели улың һәм кызларын Әни бәгърем диеп Кирәк һәр чак әйтер сүзләрен Кояш